أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, жамаат. Жұмғаларыңыз мүбәрәк болсын. Һәм дәресебезгә дәвам итәбез. Без монда гөнаһларга кирип киттек, әмма. Гөнаһ нәрсә ул? Һәм нинди гөнаһлар бар? Һәм монда менә кеше үтерү дигән гөнаһ. Кеше Аллаһ Тәгалә яраткан иң өстен барлыктыр. Һәм кеше Аллаһ бар кылган мәхлуклар арасында иң камил булган заттыр. Ягъни бу дөньяда күпме барлыклар бар, күпме мәхлуклар бар. Һәм шушы мәхлуклар арасында, шу барлыклар арасында иң камил булганы кешедер. Без дә мәхлук исенә керәбез, ягъни безне Аллаһ Тәгалә халык итте, ягъни мәхлук без бәймәм. Мәхлук дигәндә халык ителгән, бар ителгән. Теге кимсетеп әйтелми, бар ителгәнгә күрсәтелә. Һәм бөтен нәрсә мәхлук. Хайваннар, кешеләр, вакыт, әмма дөнья, бөтен нәрсә мәхлук, ягъни халык ителгән, бар ителгән. Кешеләр дә мәхлуклар һәм bütün мәхлуклар арасында иң камил булганы да кешедер. Мөселман булса да, булмаса да, ягъни Аллаһка ышанамы ул, ышанмыймы, барыбер кеше өстен. Һәм Аллаһ яраткан һәр кешенең бу дөньяда яшәргә хакы бар. Әгәр Аллаһ Тәгалә яраткан икән кешене, дөньяга китергән икән, ул кешенең яшәргә хакы бар. Һәм адәм баласын бар итү дә, үтерү дә, ягъни аңа гомер бирү, яки шушы гомерне алу, ягъни үлем бирү, бар тик Аллаһның хакы. Аллаһның хакы. Ул хөкем итүче һәм ул әйтә кемгә туарга, һәм ул әйтә кемгә китергә шушы дөньядан. Кемгә күпме яшәргә Аллаһ Тәгалә белгертеп куйды. Һәм бер кем дә аны белми, һәм белмәячәк. Аллаһның гыйлеме. Һәм әлбәттә кеше үтерү иң зур гөнаһларның берседер. Ни өчен? Хаксыз рәвештә кеше үтергә ярамый, чөнки кеше үтерүчене Аллаһ гафу итми. Һәм бу турыда Куръанда да Аллаһ Тәгалә әйтә: Кемдә кем һич сәбәпсез бер мөэминне мәкәр белән үтерсә, ул үтерүченең җәзасы җәһәннәмдер, һәм ул җәһәннәмдә мәңге калыр. Үтерүчегә Аллаһ газап бирер ва аны ләгънәт кылыр. Ахирәттә ул кеше өчен бик каты җәза булыр, диде Аллаһ Тәгалә. Һәм Пәйгамбәребезнең хадисләрендә, саллаллаһу алейхи ва салламның әйтелә, эшләнгән һәр төрле гөнаһларның гафу ителү мөмкинлеге бардыр. Ләкин кафир булып үлгәннән ва бер мөэминне начар максат белән үтерүченең гафу ителүе ихтималы юктыр. Күрәсезме? Ягъни һәр төрле бер гөнаһны Аллаһ Тәгалә гафу итәргә мөмкин. Әмма ләкин күфрлек һәм кешене үтерү гафу ителмәс. Һәм икенче бер хадистә Пәйгамбер әйтә, дөньяның җимерелүе, карагыз, дөньяның җимерелүе бер мөэминнең үтерелүеннән дә яхшырактыр. Расмы? Дөньяның җимерелүе бер мөэминнең үтерелүеннән дә яхшырактыр. Юк, аңардан эш түгел. Әгәр бу дөнья белән кешене чагыштыра, кешесез дөньяны җимерсәк, Аллаһ Тәгалә юк итсә, әйме? Һәм бер кешене кеше үтерсә, дөньяның җимерелүе хәерлерәктер. Ягъни монда кешенең кыйммәтлеге күрсәтелә.
bir кеше һәм дөнья, әйме? Ая. Вәли булган өчен, бөтен дөньяга вәли булган өчен. Шулай дип аңлатылган. Һәм ни өчен шулай соң? Ни өчен кеше үтерү бик зур гөнаһ? Аны нидән карыйк? Туудан карыйк. Менә кеше ничек туа? Шулардан карыйк. Менә карагыз, нинди авырлыклар белән шушы кеше үсә, әйме? Нинди авырлык белән туды? Нинди авырлык белән үсә ул? Ата-ана баласы өчен күпме борчу, мәшәкатьләр күрә. Шушы бер кешене үстерү өчен, әйме? Дөньяда иң акрын үскән җанлы зат ул кеше. Ничә еллар, әйме? 20 еллар кеше үсә, гыйлем ала, әйме? Өйрәнә яшәргә. Хайваннар анда берничә көн яшәде, все, ул уже яшәргә белә. Ничек үзенә ризык табырга белә? Әйме? Бар шундый шибеннәр, ширкиләр, алар ничә сәгать әйме эчендә уже бәлигъ булалар, уже теге тудыручы булалар, потомство китерүче була. Ә кеше 20 ел үсә. Гыйлем ала, өйрәнә. Һәм күп аның атасы, анасы күпме фидакарлык күрсәтә, әйме? Теге бик күп әйбердән ваз кичә, төнлә йоклый алмый, ризык бәлки ашамыйдыр, әйме? Баласын кайбер мәсәлән кешеләр үзләре ашамый, баланы ашатыр өчен үзе аш йөри. Һәм шул хәтле хезмәт белән үскән бер кеше, һәм әлбәттә ул кешене үтерү күпме кешенең хезмәтен юк итү. Әти-әнинең, туганнарның бәлки, әйме? Һәм шундый Аллаһ Тәгалә иң камил рәвештә яраткан барлыкны юк итү әлбәттә иң зур гөнаһларга сәбәп булачак. Һәм Коръәндә Аллаһ Тәгалә бер генә кешене үтерүне дә, бөтен кешелекне юк итү, бер генә кешене үлемнән коткаруны да бөтен кешелекне коткару белән чагыштыра. Әгәр бер кешене үтерсә, бөтен кешелекне үтергән кебек була кеше. Һәм бер кешене әгәр кеше коткарса, бер генә кешене коткарса, ул бөтен кешелекне коткарган кебек була. Аллаһ Тәгалә шулай чагыштыра Коръәндә. Һәм биредә мурдар китү мәсьәләсен дә искәртеп узарга кирәктер. Мурдар китү, ягъни үз үзенә кул салу. Суицид, әйме? Бер үз үзен үтерү. Әлбәттә, динебездә дә катгый рәвештә ул әйбер тыела. Чөнки анда да син кешенең түгел, үзенең җаныңны аласың. Ягъни үз үзеңне үтерү башка кешене үтергән кебек була. Ягъни син Аллаһ Тәгалә безгә җан бирде, эманат иттереп, әйме? Һәм әлбәттә, эманатыбызны без тапшырырга тиешлебез. Ягъни без эманатыбызга хыянат кылган кебек булабыз, әгәр кеше үз үзенә кул салса. Ягъни кеше Аллаһның кадәре белән риза түгел, каршы килә. Әлбәттә, авырлыклар булып тора бу дөньяда. Һәр кешенең үз авырлыгы. Әмма ләкин авырлыкка сабырлыкны күрсәтү безнең төп бурычыбыз. Кемнедер Аллаһ Тәгалә сыный хәерчелек белән, югалтулар белән, ә кемнедер киресенчә байлык белән. Байлык та зур бер сынаудыр. Җиңел сынау түгел. Чөнки байлыкны бер мизгел эчендә әгәр кеше югалтса, ул нәрсәдән югала, нәрсәне югалта. Байлыкны гына түгел, бу бүтән нәрсәне югалта. Теге әйтә бит, образ жизни югала аның. Әгәр кайчандыр ул ашый иде, 5,5 мең, допустим, обедка түләп, әйме? Бер коры ипине ашарга мәҗбүр булачак. Аның өчен ул теге стресс, шок кебек була. Ул алай, мин уйлый нәрсә, мин алай яшәй алмыйм дип. Әмма ләкин ничә миллион кеше алай яши. Әйме? Бер ипи ашап кына. Әле атса да әләксә. На Коръәндә дә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Үзегезне үтермәгез, Аллаһ сезгә мәрхәмәт кылыр." Мәрхәмәт кылыр.
Менә теге үтерү дигәндә Аллаһ Тәала динебездә бары тик кешене үтерүннән түгел, һәм хайваннарны да бер дойыкка үтерүдән тыя. Шәфкатьне һәм кешеләргә, һәм хайваннарга да күрсәтергә безне чакыра. Хайваннарга да шәфкатьле булырга чакыра. Мәсәлән, дингә хәтле, исламга хәтле, Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям килгән хәтле гарәпләрнең шунда бер ни бар иде. Ничек әйтик, развлечение дип әйтикме? Бер хайванны бәйләп куялар һәм уктан аңа аталар иде. Ягъни үзләре күрсәтәләр ничек ул, инде ул оста бер укчы. Атучы, әйме? Төп-төс я күзгә мәсәлән бирә. Ягъни шунда бер ни бар иде аларда. Әмма Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям шушы әйберне тыйды. Катгый бер рәвештә тыйды, чөнки ул бик ямсыз нәрсәкәй. Һәм әйтте, атарга өйрәнгәндә җанлы барлыкларны билге итеп кулланмагыз диде. Мишень куегыз, атышыгыз. Әмма ләкин җанлы бер әйбергә атуны катгый бер рәвештә тыйды. Чөнки хайван җәберләнә. Бер дә юкка җәберләнә. Ярый, кеше ауга чыкса, әйме? Ауга чыгып, ул белән атса, аңа ризык кирәк булганда, шушы хайванны үтерсә. Әмма ләкин күрсәтер өчен генә, нихәт ул оста, аның өчен хайваннарны үтергә тыела. Һәм әгәр бер хайваннан сиңа зыян юк икән, аны бер дә юкка, әлбәттә, шулай ук үтергә рөхсәт юк. Чөнки аның җаны, аның да яшәргә хакы бар. Аллаһ Тәала аны бар итте нәрсә өчен? Бу дөньяда файданы күрсәтер өчен, файда китерер өчен. Бүтән җәнлекләр файда китерә. Кешедән гайры. Әйме, бу дөньяга бары тик кеше генә файда китерми. Кеше куллана бу дөньяны. Башка җәнлекләр, башка мәхлуклар, башка җәнлекләр ниләр, алар бу дөньяга бик күп файда китерә. Чебеннәр, балыклар, ширкиләр, әйме, алар бөтенсе файда китерә шушы дөньяга. Даже бер шейх шундый чагыштырма китерде бик матур. Менә әгәр дә шушы дөньядан бер генә класс җәнлекне алып барсагыз, дөнья бетә ди. Чебеннәрне алып барыгыз, бөтен дөнья сасы искә батачак. Балыкларны алып барыгыз, сулар бетәчәк дөньяда. Чөнки суны чистартучы җәнлек булмас. Балыклар бит ул суны чистарта. Алар булмаса, су бетәчәк. Суны бик күп әйбер басачак. Юкка чыга. Әгәр кешене алып барсаң, дөнья үзгәрмәс ди. Киресенчә, дөнья ничектер чәчәк кебек катачак ди. Дөнья яшәячәк кешесез. Җәнлексез яшәй алмый. Җәнлекләр кирәк. Дөньяны тотар өчен, дөньяга файда китерер өчен. Кеше нәрсә? Ул бары тик кулланучы. Бу дөньяны кулланучы гына. Һәм шуның өчен бер дә юкка үтерергә җәнлекне ярамый. Харам булып санала. Әгәр ул җәнлектән, ул хайваннан сиңа зыян юк икән, аңа тимәскә кирәк, яшәсен. Әгәр мәсәлән зыян бар икән, мәсәлән, өйегездә йылан, яки шаян, яки тышкан, ул зыян китерә. Ул вакытта, аның белән көрәшергә без тиешлебез. Әгәр аның зыяны юк икән, яши. Менә хәзергә мәсәлән аулар, алар кирәксез әйберләр. Авага чыгалар нәрсә өчен? Нәрсәгә хайванны үтерергә кирәк? Аллаһка шөкер, ачлык юк. Әгәр чын мәгънәсендә ашарга кирәк булса, чыгасың ауга, атасың, шаласың, бисмилла әйтеп, кулланасың аны ризыкта. Булай күңел күтәрер өчен генә, үзеңнең самооценканы күтәрер өчен генә хайванны үтерү катгый бер рәвештә тыела. Һәм монда икенче бер гынах турында тема китә, зина кылу. Ислам дине гаилә тормышына бик зур әһәмият бирә. Динебез буенча гаилә тормышы никах белән башлана. Ягъни һәр бер гаилә
Ең беренче никахтан башлана. Ир белән хатынның өйләнешмичә, никах укымыйча тору, ул да зина дип атала. Прелюбодеяние. Һәм әлбәттә, бу харам бер гамәл. Һәм әлбәттә, ул бары тик исламда гына түгел. Бөтен диннәрдә ул харам кылынды. Христианнарда да харам ул, яһудиләрдә дә харам ул. Аны шунда карасаң, кешелек тә нитеп карый аңа, никахсыз яшәүгә, зинага. Теге түбәнчелек белән карый. Даже динсез кеше дә кабул итә алмый аны. Һәм Аллаһ Тәгалә Бәни Исраил сурасының 32-нче аятында әйтә: "Зина кылмагыз. Шик тә юк, ул бер әдәпсезлектер һәм начар бер юлдыр." Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям да кешеләрне зина кылудан катгый рәвештә тыйган ва бер хадисендә булай дигән: "Зина кылган кеше иманлы булган хәлдә зина кылмас." Карагыз. Зина кылган кеше иманлы булган хәлдә зина кылмас. Ягъни шушы хадистән нәрсә чыга? Зина кылган кешенең иманы юк була. Китә. Аның иманы китә. Һәм Аллаһ сакласын, шушы зина вакытында кеше үлеп китсә, ул кафир булып үлә. Күферлекне Аллаһ Тәгалә гафу итми. Уйлап карагыз. Куркыныч нәрсә икән, шушы зина вакытында без белмибез кеше кашан үләчәк. Әгәр зина вакытында, менә зина кылганда Аллаһ Тәгалә җанын алса, имансыз вакытта киткән була. Күферлек ишендә. Һәм әлбәттә зина кылуын туктаткач та иманы яңадан үзенә кайта. Әмма ләкин ул кешене тынычландыра тиеш түгел. Шушы факт әймәт то, что иман аңа киригә кайта. Иман киригә кайта, әмма ләкин тәкъвалык белән нәрсә булды? Тәкъвалык аксаклый башлый. Аллаһтан курку аксаклый башлый. Хәтта юкка да чыгарга мөмкин. Чөнки зина кылу бик пычрак, бик начар бер гамәл. Һәм зина әлбәттә гаиләгә һәм җәмгыятькә бик күп зарар китерә. Ул бик күп зыян китерүче бер гамәл. Гаиләсез бер генә милләт тә үзенең үсешен дәвам итә алмый. Ул җәмгыять юкка чыга. Әгәр зиналар кыла башлый икән, шушы зина әгәр тарала башлый икән, ул җәмгыять, ул милләт юкка чыга. Ул үзен ашый. Зинаның гаилә ва җәмгыятькә китергән зарарның шундый төрләрен билгеләп үтәргә була. Алар 5 монда. Беренчесе, зина кешеләрнең ва гаиләләрнең исемен ва шәрәфен пычратыр, абруен түбән төшерер һәм гаилә тормышын бозар. Әлбәттә, менә гаиләдә бер кеше зина кылса, икенче кеше аның белән торырмы, юкмы? Әгәр мәсәлән ир кеше зина кылса, хатын кыз әлбәттә теләмәс. Ул ир белән торырга, яки хатын кыз зина кылса, ир дә теләмәс аның белән торырга. Ягъни гаилә таралыр, бетәр, китәр, юкка чыгар. Һәм әлбәттә, ул бардик ул кешеләрнең өстенә түгел, аның абруена, аның исеменә, аның фамилиясенә, бөтен пычрак төшә. Ул үзенә генә тап төшермәде. Ул үзенең фамилиясенә тап төшерде. Үзенең абруена. Мәсәлән, аңа хәтле күпме тырыштылар, әниләр, бабайлар, әбиләр шушы исемне тотарга, и бер кеше зина кылып бетте. Бөтен эшне юкка чыгара. Һәм әлбәттә, бөтен гаиләсен түбән төшерә. Ул тап аңа гына түгел, аның баласына төшәчәк. Аның баласы турында да әйтәчәкләр. Бу баланың, бу малайның, бу кызның әтисе яки әнисе зинаши дип әйтәчәкләр. Һәм аның дәрәҗәсе төшә. Баланың да. Икенчесе,
зина кылуу нәтижесендә бала никахсыз ата-анадан туарга мөмкин. Киләчәктә шундый баланың нәселе беленмәс. Ничек белергә, әйме? Кемнең баласы бу? Әгәр хатын-кыз мәсәлән зина кылса, Алла сакласын. Әтисе, аның шул баланың әтисе кем? Билгеле түгел. Яни аның нәселе юк. Өченчесе, зина аркасында бик начар йогышлы авырулар кешеләрнең сәламәтлегенә зур зыян китерер. Хәзерге көндә зина кылу нәтиҗәсендә дәвалап булмый торган авырулар барлыкка килде һәм шуның нәтиҗәсендә җир йөзендә меңнәрчә кешеләр аянычлы үлем белән үлә. Шушы зина кылу сәбәплеме дөньяда күпме начар ширләр барлыкка килде. Гаҗәеп начар ширләр. Спид тагы кем? Теге хәзер ул теге норма кебек. Элек беренче тапкыр спид дигән әйберне ишеткән вакытта теге ниләр тетрәп кала иде. Хәзер ул норма. Хәзер мәктәптә өйрәтәләр. Спидтан ничек үзенне сакларга. Ничек сакларга? Зина кылмыйсың да, все, сиңа күчмәй ул спид. Яки аңардан да тагын куркынычрак ширләр бар. Һәм дүртенчесе, зина кешеләрнең тынычлыгын алыр. Кешеләр арасында урышларга, җанҗалларга, хәтта үтерешләргә дә сәбәп булыр. Начинан да бит, әгәр зина кеше кылса, аның тынычлыгы бетә. Ул курка башлый. Я белерләр, я белмәсләр, я уртага чыкса, хәлем нәрсәгә төшәр. Яни аның бүтән гомеренә шушы бер генә тапкыр зина кылу җитә. Аның тынычлыгын бетерер өчен генә. Тынычлыгын бетерер өчен. Һәм әлбәттә, кеше арасындагы мөнәсәбәт бары тик ир белән хатын арасында гына түгел. Икенче гаилә белән дә мөнәсәбәтне бозарга сәбәп була. Күпме кешеләр сугышалар, үтерешәләр, шушы бер сәбәп өчен генә, зина өчен генә. Һәм бишенчесе, әлбәттә, зина калипнең каралуына, иман тәкъвалыкның зәгыйфләнүенә сәбәп була. Зина кылучы үзе дә сизмәстән мәгънәви яктан бик күп нәрсәләрне югалта. Иман тәкъвалыгы зәгыйфләнгән кешенең гыйбадәтләре дә азая, әхлагы да бозыла. Яни тәкъвалык нәрсә ул? Аллаһтан курку. Һәм шушы зина кылучы кешенең шушы тәкъвалык зәгыйфләнә, юкка чыга, ул Аллаһтан куркмый башлый. Аллаһтан куркмаган кеше үзенең гыйбадәтен дә кылмый башлый. Әзәя һәм юкка чыга. Һәм башка гөнаһларга кирергә дә аңа җиңелрәк була башлый. Башка гөнаһларны җиңел эшли башлый. Чөнки тәкъвалык юк. Аллаһтан курку юк. Һәм әлбәттә, аның белән бергә әхлагы да аның бозыла. Һәм ислам дине зинага илтә торган бүтән юлларга кертә куя. Ислам, без, әлхәмдүлилләһ, шундый бер шариғатыбыз бар. Ул шушы зинага алып бара торган юлларны кисә. Әгәр шариғатны өйрәнсәң, ничек мугамәлә кылырга, анда ир белән хатын-кыз нинди мугамәләдә булырга тиеш. Яни бары тик никахлы ир белән хатын-кыз арасында түгел, аны никахсыз булган хатыннар белән, ничек нинди мугамәләдә булырга кирәк. Яни син аның белән бергә утырып сөйләшәләсеңме, бер үзең кала аласыңмы? Шариғат буенча ят хатын белән син кала алмыйсың бер җирдә, бер бүлмәдә. Ярамый, чөнки ул зинага китерергә мөмкин. Ни хәтле син тәкъвалы булсаң да, һәм ни хәтле ул хатын-кыз тәкъвалы булса да, шариғат буенча ярамый. Чөнки өченче кеше һәр вакытта булырга тиеш. Өченче кеше булмаса, өченчесе шайтан булачак. Һәм ул үтәрер шушы зинага. Һәм безнең ислам шулай. Прямо тия,
Кисә бөтен юлларны. Әлхамдулиллах. Ни өчен хатыннарыбызны Аллаһ Тәала япты? Шәһвәт тумасын өчен. Әгәр ирнең шәһвәте туса, аны кем тота ала? Беркем тота алмый. Әгәр кешенең шәһвәте туса. Шуның өчен Аллаһ Тәала тыя, кисә, хатыннарны яба, шуның өчен. Һәм Аллаһ Тәала Фуркан сүрәсенең 68-69 аятларында әйтә: Аллаһның куллары Аллаһтан башка илаһка табылмас. Аллаһ харам кылган нәрсәләрне эшләмәсләр, хаксызга кеше үтермәсләр, зина кылмаслар. Буларны эшләгән кеше өчен кыямәт көнендә кат-кат газап булыр. Вә ул кеше хур булган хәлдә мәңге газапта калыр. Кешенең иң күп гөнаһларына сәбәп була торган һәм аны җәһәннәмгә илтә торган ике әгъзасы бар. Ул тел һәм җинси орган, җинси әгъза. Телеңә хуҗа чыкмасаң, җәһәннәм әзер, һәм җинси әгъзаңа да хуҗа чыкмасаң, җәһәннәм әзер. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтте: Кем миңа ике ирене вә ике аягы арасындагы әгъзасын харамнан тыярга вәгъдә бирсә, карагыз, ике иренең арасында һәм ике аякның арасында әгъзасын харамнан тыярга вәгъдә бирсә, мин дә ул кешегә җәннәтне вәгъдә итәрмен диде. Ике әгъза, берсе тел, берсе ике аяк арасында. Шушы ике әгъзага хуҗа чыксак, һәм карагыз, әгәр вәгъдә бирсәк дә, аларны сакларга, Пәйгамбер әйтә, аңа җәннәтне вәгъдә итәрмен диде. Шуның өчен җәмәгать, без дә үзебезне бөтен төрле гөнаһлардан сакларга тырышыйк. Күзләребезне, бар тик телләрне генә түгел, күзләребезне дә харамнан тыярга тырышыйк. Кулакларыбызны, кулларыбызны, аякларыбызны, әгәр шуларны харамнан, гөнаһлардан тыйсак, иншаллах, өметебез бар. Юк түгел, өметсез бер шайтандыр. Өмет итәбез, иншаллах, Аллаһ Тәала безне җәннәткә кертер. Әмма ләкин үзебезне тәрбияләсәк кенә, үзебезне харамнан тыйсак һәм харамга якын килмәсәк, именно якын килмәсәк, эшләмәсәк түгел, якын килмәсәк. Аллаһ Тәала шулай безне тәрбияли, килмәгез ди, якынаймагыз ди гөнаһларга. Безне тыярга тырыша, бөтен кертәләрне куйды. Аларны сикереп чыгасы юк. Шушы кертәләрне белсәк, шушы шариатны белсәк, иншаллах, өметебез бар. Ва ахру дa'wana анил хамдулиллаһи раббил аламин. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام، وفضل الجمعة على سائر الأيام، كما جاء في الأحبار أن الجمعة حج المساكن والسيد الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام، وأشهد أن محمد عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه برارة الكرام، خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، الحمد لله الحمد رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alemlerin Rabbisi, terbiyesi olan Allah Subhanahu ve Hak Teala etkin barcha sanalarımız, barcha maqtovlarımız, barcha şükranlarımız bulsaydı, hem de şu alemlerge de rahmet edip jiberilmiş Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge de bizlerin yüreklerimiz türümüzden çıkan salavat şerifeler bulsaydı, hem de şunun sonunda bu Allah'ın büyük gününde, Cuma gününde illa meğer Allah'ın koşkanı, Allah'ın farazını utim deyip şu Allah'ın yurtuna gelgen aziz kardeşlerim, sizlerine İslam'ın kurkem selam bilen selamlar. Yeniden de selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu deyim. Allah'ın büyük selamı, rahmeti ve bereketi barşalarımızga bulsaydı, Allah subhanahu teala da bu Cuma günlerimizni mübareklerden kılsaydı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لقد من الله على المؤمنين إذا بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويذكهم ويعلمهم الله الكتاب والحكمة وإن كان من قبل لفي ضلال مبين. الله سبحانه وتعالى شبو آياتي كريمة bizlerge ayta Allah dedi müminlerge o'zlaridan payg'ambarlar ko'ndirib zo'r ne'matlar berdi. Payg'ambarlar mu'minlarga Allohning oyatlarini o'qirlar. Ularni mushriklikdan, bid'at amallardan ham boshqa najaslardan poklarlar. Dahi Qur'onni va shariat hukmlarini o'rgatirlar. Garchi ular angatiklik yoki Qur'on inmas burun ochiq adashuvda bo'lsalarda. Yoki bu oyati karimada muhterem cemaat biz endi ko'ramiz, eshitamiz. Allah subhanahu taala o'zining payg'ambarlarining jibarilу maqsadini shu oyati karimada bizga erishtirdi. Shulay bit. O'zlaridan bo'lgan, kishilardan bo'lgan payg'ambarlarni o'zlarining oralaridan jibardi dedi. Ular Allohning shariatini olib keldilar. Ular Allohning so'zlarini kishilarga o'rgatirdilar. Ularni buzuq amallardan, mushriklikdan ham boshqa o'zlariga zararli bo'lgan najis amallardan, ishlardan arındırırlar. Hamında Allah'ın şeriatını öğretirler. Hatta anlatıklı onlar indi aşık buzuklukta bulsalar da deyip mene şu ettirip Allah subhanahu teala bizlerge peygamberlerin jiberu maksatını eriştirdi. Indi elhamdülillah gayiz kardeşlerim biz sizden bilen indi
иң гүзәл һәм иң хөрмәтле үрнәк пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям өммәтеннән. Моңа шөкер итәбез. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тәгалә безләрне пәйгамбәрбез өммәтеннән кылганга, мөселман булганга. Әлхәмдүлиллаһ, һәм инде шулай ук бу турда инде Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. كنت خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Дип Аллаһ Субхана Тәгалә пәйгамбәребезгә мөрәҗәгать итеп әйтә, яки сез дә дөньяга чыгарылганнар арасында иң хәерле өммәт булдыгыз. Дөньяга чыгарылганнар арасында иң хәерле өммәт булдыгыз дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Чөнки сез шану белән Аллаһка ышандыгыз, һәм инде кешеләрне изге гамәлләргә, хәерле эшләргә өнди белеп өндәдегез, һәм инде кешеләрне шулай инде бузык гамәлләрдән һәм зарарлы эшләрдән тыя белеп тыйдыгыз. Менә монысы инде бер сүз белән әйткәндә, безләргә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям өммәтенә яки мөселманнарга бирелгән бер бүтән сыйфатны сыйфатлап күрсәтте Аллаһ Тәгалә, шулай бит, яки урысча характеристика бирде. Сез дә иң хәерле өммәт диде. Моңынча җиргә чыгарылганнар арасыннан иң хәерле өммәт сез булдыгыз. Сез дә. Чөнки сез дә Аллаһка шану белән шанасыз, һәм инде Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтисез, кешеләрне Аллаһ юлына чакырасыз, аларны бузык гамәлләрдән тыя белеп тыясыз. Менә мөселманнар кемнәр җанагы. Шуннан соң уйланырга кирәктер. Ничек әйтеп кеше, мөселман кешесе Аллаһ Субхана Тәгалә сез иң хәерле өммәт дип әйткәннән соң кешегә кул суза ала. Кешенең канын куя. Кем буруына карамаста. Иң хәерле өммәт моны эшли аламы? Ниндидер бер бузыклык кыла аламы? Кешегә яна яга аламы? Гайбәтен сөйли аламы? Кешегә зарар китерә аламы теле белән, кулы белән? Юк, җәмәгать. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә безләргә сез иң хәерле өммәт булдыгыз. Шулай безгә сөйнергә кирәк. Без Аллаһ Субхана Тәгалә яраткан кешеләр арасында иң хәерле өммәттән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям өммәтеннән. Менә нәрсәгә сөйнергә кирәк. Һәм инде арабызга Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямны Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә аяты кәримә әйтә: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин." Яки Пәйгамбәрбез турында Аллаһ Субхана Тәгалә нәрсә ди? Без сине галәмнәргә рәхмәт итеп, өммәткә димәй, кешеләргә димәй, галәмгә рәхмәт итеп җибәрдек. Бүтән галәмнәргә, бүтән булган җиннәргә, фәрештәләргә һәм башкасына терек булмаганнарына баршасына да пәйгамбәр итеп җибәрдек. Һәм рәхмәт итеп җибәрдек. Рәхмәт булып килде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Менә төп нигезе шунда. Рәхмәт булып килгән Пәйгамбәрбез әлбәттә кешеләргә үзенең гүзәл әхлагын өйрәтте. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте бер хадисендә: "Мин диде, күркәм әхлакны сезләргә ирештирү өчен җибәрелдем. Күркәм әхлакны, камил әхлакны сезләргә ирештирү өчен җибәрелдем" дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безләргә ирештерде. Һәм инде бу турыда Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә: "Ва иннака лa'ala хулукин газим." Хакыйкатьтә, дөрестлектә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Син югары әхлак иясе. Син югары әхлак иясе" дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга әйтә. Инде җәмәгать, мин бүген менә шу Аллаһның Расулы булган саллаллаһу алейһи ва саллямның соңгы вакытлары турында дирәк исегезгә төшереп үтәсем килә. Соңгы көннәре, соңгы вакытлары турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дөньяга килде. 40 яшендә пәйгамбәр булды. Әлхәмдүлиллаһ, безләргә Аллаһның Коръәнен ирештерде. Үзенең сөннәтен безләргә калдырды. Әлхәмдүлиллаһ. Һәм инде менә шушы инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дөньядан китәр алдыннан булган кайбер вакыйгаларны исегезгә төшереп үтәсем килә. Инде шушы сабуллашу хаҗы үткәннән соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга бакый каберлегенә барып,
вафат булган шәһид булып киткән мөселманнарга дуа кылырга дигән Аллаһ Тәгаләнең әмере килде. Һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям Абу Мухайбә дигән сахабаны алып, аның белән инде Бақи каберстанына барды. Инде хаҗда булган кешеләр беләләр, былай да бөтенебез дә беләбездер. Бақи дигән каберстан, каберлек бу инде Мәдинәдә, Мәдинә мәчете кырыенда булган зур зиярат, шулай бит. Аны бөтенегез дә күргәнегез бар. Анда инде сахабалар күмелгән. Анда әйтәләр, хәзер дә күмәләр дип, анда инде бик сирәк кенә кешеләр кертәләр. Ул бик зур зиярат, менә шунда барып, инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям дуа кылырга китә. Һәм инде әйтә ул Муайхибәгә, Аллаһ Тәгалә миңа шушында җәсәтләре, тәннәре булучы мөселманнарга дуа һәм истигъфар кылырга әмер итте ди, һәм инде тагын ике әйберне ихтияр кылды ди. Яки сайлау ихтияр итү, яки сайлау мөмкинлеген биргән, ихтияр кылды. Үзенең ихтиярында дип әйтәләр, шулай бит. Теләсәң нәрсә эшлә дип, яки ихтиярга куйды ике әйберне ди. Инде беренчесе дә җир йөзендә булган барлык хәйрлекләрнең ачкычы, ике ачкыч турында әйтеләчәк. Ягъни шул байлыкларның хуҗасы булган җирдә калу, яки инде җәннәт ачкычы бирелеп, Аллаһ Раббым белән очрашу. Ике ачкычны тәкъдим итте. Яки җирдә каласың, бөтен хәйрлекләреңне дәвам итеп, яки җәннәт ачкычы кулыңа биреп, Аллаһ Раббы хузурына күчәсең. Һәм инде шуннан соң инде сахабасы да сорады, я Расулаллаһ, син бит инде әлбәттә безнең белән калуны сайлагансыңдыр диде. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, юк, мин Аллаһ Раббым белән очрашуны сайладым диде. Инде моннан билгеле булды ки, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям озакламый дөньядан китәчәге. Инде шуннан шушы каберстаннан кайтканда, инде аны җәмәгать Гайша радиллаһу анһа каршылады һәм инде үзенең башы авыртып торганын әйтте. Башым авырта диде. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, юк Гайша, минем башым синекенә караганда катырак авырта диде. Катырак авырта диде. Һәм шул вакыттан соң инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям авырта башлады, ширли башлады. Һәм инде сахрау көннән-көн арта барды. Шушы ни белән инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямның әйтергә кирәк үлем авыруына сәбәп булды. Һәм инде шушы хәлләрне күргәннән соң Пәйгамбәребезнең сахабалар сорадылар, я Расулаллаһ, пәйгамбәрләр дә үлем авыру белән авырыйлармыни? Аларга да шундый авырлык киләмени дип сорагач, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям аларга әйтте, сезгә бирелә бер кешене авыртуы, безгә пәйгамбәрләргә ике кешенең авыртуы бирелә дип әйтте. Авырлык белән китәләр, шулай ук. Һәм инде шуннан соң, шушы хәле авырганнан соң, ул инде Әбу Бәкр Сиддиқка имам булып торырга әмер бирде. Имам булып торырга аңа вазифаны йөкләде. Бу да инде күрсәтте. Җәмәгать уларны тел белән әйтмәсә дә, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямның Әбу Бәкр Сиддиқка шанышын белдергәне. Һәм шуңа күрә шушы шанышны аклап, инде сахабалар да Әбу Бәкр Сиддиқны халиф итеп сайладылар. Хәтта шушы сырхау вакытында ул җиде кыйдан салкын су китереп өстенә сибеп торырга да кушты. Әлбәттә бу эшне эшләгәндә ул бераз хәл кирип китә иде, әмма яныгадан да инде ул шушы үз хәленә кайта торган булды. Һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям инде намазларга бик таянып кына чыкса да, әле ул мәнбәргә барып җитә иде, чөнки аның битендә тора торган урыны мәчет янында гына, мәчет кырыенда гына иде. Шуңа күрә ул чыгып, инде кешеләргә вәгазьләр дә, насихәтләр дә әйтә торган булды. Һәм инде шуларның соңгыларыннан берсе ул әйтте, кешеләр, сез дөнья малы белән кызыгып китәрсез, мал җыюда ярашырсыз дип куркам. Һәм инде иң яманы диде, иң яманы Аллаһка ширк катарсыз дип борчылам. Миннән соң һәм буыннан соң киләчәк мөселманнарга, кыямәт көненә кадәр яшәячәк мөселман кардәшләребезгә миннән сәлам әйтегез. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ дип. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям соңгы көненә кадәр өммәте өчен кайгырды. Һәм анда да әйтте, малга
хуҗа булып малга бирелеп китәрсез диде. Әмма ансы да әле бик куркыныч диде. Икенчесе диде, иң яманы ул ширк катырсы дип борчылам. Әлхәмдүлилләх, без сезнең белән ширк катучылардан түгел, җәмәгать, бер Аллаһка гына гыйбадат кылабыз, бер Аллаһтан гына кирәкләребезне сорыйбыз. Һәм инде бер Аллаһны гына данлыйбыз һәм мактыйбыз. Һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям безләргә сәламны ирештерде. Аның сәламе хәзер дә безнең арабызда яши. Һәм инде бер вакытны Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллямның кызы Фатима радиллаһу анһаны үз янына чакырды да Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям аның колагына ике сыра әйтте. Һәм инде Фатима радиллаһу анһа беренчесен ишеткәч елады, икенчесен ишеткәч елмайды. Беренче сүзне әйткәндә елады, икенчесен әйткәч елмайды. Шуннан соң инде Айша радиллаһу анһа күреп торды, һәм инде Фатима радиллаһу анһадан килеп сорады: "Я Фатима, Аллаһның Расулы сезнең колагыгызга нәрсә әйтте?" дигәч, Фатима радиллаһу анһа әйтте: "Бу сер" диде. Безнең икебезнең арада каратырган гына сер диде. Яки серне әйтмәде, әмма инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям дөньядан киткәннән соң ул серне әйтте. Беренче сер диде, шул диде: "Расулыбыз һәр ел сайын Җабраил алейһиссәлам каршында утырып Коръәнне укып чыга иде" ди. Һәр ел сайын. Яки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям да Җабраил алейһиссәлам каршында экзамен тоткан, яки Коръәннең дөрестлеген тикшерткән. Һәм инде менә быел да Рамазан аенда 2 тапкыр укып чыкты дигән. 2 тапкыр укып чыкты. Һәм инде мин шуннан соң аңладым, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллямның инде көннәре санаулы калган. Шуны истә тотып биладым ди. Инде икенчесе диде, ул миңа әйтте диде: "И Фатима, син бу уммәт хатыннарының иң хөрмәтле кеше булуың белән риза түгелме әллә?" дип әйтте ди. Иң хөрмәтле хатын кызлары бу уммәтнең яки хатын кызлар арасында иң хөрмәтле булуың белән риза түгелме дип әйтте ди. Һәм шуны ишеткәннән соң ди, мин әлбәттә елмайдым ди. Һәм инде өйдә утырганда Айша радиллаһу анһа нидер сизгән кебек булды. Ул инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям сорады: "Әллә Җабраил алейһиссәлам килдеме?" дип. Чөнки Җабраил алейһиссәлам килгәләп торгач, "Әллә Җабраил алейһиссәлам килде" дип сорагач, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәллям: "Юк, бу үлем фәрештәсе Газраил килде" ди. Газраил килде диде. Һәм инде миннән җавап көтеп тора диде. Инде Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрләргә шундый өстенлек биргәндер ки, Газраил фәрештә дә аларның куллары үзләренең рөхсәте белән генә ала. Алар үзләре рөхсәт биргәч кенә. Һәм инде шуңа күрә дә инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям Газраил алейһиссәламга әйткән: "Инде туктаптыр, тукта, мин әле үземнең дустым Җабраил белән сөйләшим, аның белән киңәшләшеп алам" дип, Җабраил алейһиссәлам исән инде әйтте ки, шулай дип, "Аләмнәр Раббысы булган Аллаһ Тәгалә сине көтә" дип. Яки Аллаһ Тәгалә сине үз янына көтә. Дигәч, инде ул Газраил фәрештәгә инде үзенең җаны аларга рөхсәтен бирде. Ул вакытта Абу Бәкр радиллаһу анһу өйдә юк иде. Әйләнеп кайтканда инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям вафат иткән иде. Һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям вафат булуы бөтен мөселманнарны да бер сүз белән әйткәндә шокка китерде. Алар шул кадәр әсәрләнделәр. Алар аңлый алмадылар. Ничек итеп Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям үләргә мөмкин? Онытып җибәрделәр. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллямны аларга һәр вакыт даим әйтеп торган: "Мин дә сезнең шикелле араб хатынының баласы, мин дә сезнең шикелле гади кеше, әмма Аллаһ субхана тәгалә безләргә, миңарга пәйгамбәрлек йөген генә йөкләде" ди. Шуны да онытканнар иде. Хәтта Умар радиллаһу анһу үзенең кылычын чыгарып куйды, кырына һәм әйтте: "Кем әйтә, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям үлде дип башын чабам" диде. Хәтта Умар радиллаһу анһу да моның белән килешә алмады. Шулай әсәрләнгәннәр барсы да. Әмма инде шуннан соң Абу Бәкр Сиддиқ чыгып, минбәргә чыгып, шундый сүзләрне әйтте: "Әгәр дә берәрегез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллямгә гыйбадат кыла торган булса, ул үлде.
Bilегез, ул үлде диде. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә гыйбадат кыла торган булсагыз, белегез, хакыйкатьтә Аллаһ Тәгалә тирек, ул һәр вакыт бар, ул мәңгелек дип әйткәннән соң кайбер кешеләргә барып җитте. Кайбер кешеләргә барып җитте, шуннан да әйе. Әмма кайберләре һаман да шу халәттә калдылар. Әйнде шуннан соң инде Гомар радиллаһу анһу да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең вафатына шанды. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үлеме якынлашканда Әбу Бәкр радиллаһу анһу аннан: "Я Расулем, җеназа намазы ничек укырбыз?" дип сорагач, Аллаһның илчесе: "Әгәр мине гусулләндереп кафинләндергәннән соң, киендергәннән соң дип әйтә, берәр сәгать көтеп торыгыз." Ни өчен? Чөнки башта да җеназаны Җабраил алейһиссалам укыячак, аннан соң Микаил, аннан соң Исрафил, аннан соң Җабраил, Газраил фәрештә үзенең аскары белән. Аннан соң башка фәрештәләр, аннан соң төркем сез укырсыз диде. Инде шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, дөньяда бу җиргә аяк баскан иң хәерле, Аллаһ тәбарәка ва тәгалә каршында иң хөрмәтле булган, кыямәт көндә үзенең өммәте өчен шәфәгать кылучы зат булган Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде вафат булды. Һәм инде аның соңгы сүзләре дә өммәтем булды. Шулай. Үзем дә демәде, әһлем дә демәде, өммәтем дигән сүзләр белән кайгырып, өммәт өчен кайгырып, безнең өчен, сезнең өчен кайгырып дөньядан китеп барды. Инде вәгаземне дә шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шундый бер сүзләре белән тәмамлыйсым килә, җәмәгать. Бер вакытны сахабалар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шулай кайгылы, хәсрәтле утырганын күрделәр. Һәм инде аның янына килеп, аңа сүз каттылар. Аларга Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Шунлыкта мин үземнең өммәтемнән булган кешеләрне күрәсем килә" диде. Минем өммәтемнән булган кешеләрне күрәсем килә дигәч, сахабалар аптырап: "Я Расулаллаһ, без бит синең каршыңда. Без һәр вакыт синең белән." Дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аларга әйтте: "Сез бит минем сахабаларым. Сез бит минем сахабаларым, минем күрәсе килгән кешеләрем. Алар мин киткәннән соң, мин киткәннән соң миңа ияргәннәр" диде. Миңа ияргәннәрне. Инде бу кемнәр турында әйтелә, җәмәгать? Безнең турыда шулай бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм киткәннән соң пәйгамбәребезгә ияргәннәр. Чөнки сахабалар алар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне күрделәр. Аның белән һәрдаим булдылар. Ансыз тора алмыйлар. Ансыз тора алмыйлар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм яныннан китү белән сахабалар аны сагыналар иде. Үзләренең гаиләләре, хатыннары, балалары янына кайтканнан соң шундук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм исләренә төшеп, аны юксыналар, аны сагыналар. Ансыз тора алмыйлар. Хәтта бер сахабасы әйтте: "Я Аллаһның Рәсүле, без ничек түзәрбез, ничек сабыр итәрбез сине күрмичә торып? Сен бит хәтта җәннәттә чакта да җәннәтнең иң өстә катында булачаксың. Без бераз астарак булабыз. Без сине күрмичә ничек түзәрбез? Әле дөньясына түгел, ахирәттә дә." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Аларга әйтте: "Кеше үзенең яратканы белән булыр. Яки әгәр дә мине яратасың икән, минең белән бергә булырсыз" диде. Менә ни өчен кирәк, җәмәгать, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәтенә ябышу, аның гүзәл әдәбен, әхлагын тоту, аны тәрбияләү үзебездә һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ярату. Кеше үзенең яратканы белән булыр. Әгәр дә без чын ихластан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм яратабыз икән, аның сөннәтенә, аның әхлагына, әдәбенә ябышабыз икән, әлхәмдүлиллаһ, андый мөмкинлек тә бар. Андый мөмкинлек тә бар. Аллаһ Тәгалә андый мөмкинлекне биргән. Күрәләр гайз кардәшләрем, әлбәттә Аллаһның Рәсүлен чын ихтирам белән ихтирам итәбез, аның әдәбен, әхлагын өйрәнәбез, аның калдырган Аллаһның сүзе белән Коръәнне һәм сөннәтенә ябыштык, әлхәмдүлиллаһ. Һәм инде Пәйгамбәребезгә якын булыйк, аның әдәбен, әхлагын өйрәтик, үзебездә шуны тәрбиялик, җәмәгать. Һәм әлбәттә инде Аллаһның Рәсүлен яратырга өйрәник.
yaratırga öğrenik. Özümüzden hatta eti-enilerimizden de, balalarımızdan qaraganda da. Balalarımızı yaratabız. Şulay bit. Eti-enimizni yaratabız. Sahabeler alar her vakit aytalar ya. Peygamber Resulü özü de aytdı. Şol turda şulay bit. Meni yaratmışa turib, şul kişilerden arada şın imanlı, ihlaslı bulması deyip. Eğer de şu revişke iriş alabız iken, elhamdülillah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen bir retten anın yanında inşallah buluşacağız. Allah şunu nasip etsin. Barımızga da aziz kardeşlerim. Barakallahu la ve lekum fil Kur'anil azim ve nefa'na ve iyyakum bil ayati ve zikril hakim innehu huvel gafurur rahim el cavadul kerim es sami'ud du'a. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لي ولي يوم المؤمنين بما يقول الحساب ربنا اتمم لنا نورا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربي حب لي حكمي والحقني بالصالحين وأمين أقيم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Soflarını tığızlağı cemaat tegizlenigiz. Aldağı orunlarını tutura keligiz. Ayak başlarını tegizlegiz. Tığızlarını basıgiz. İnşallah Allah nasip etse cuma namazını 2 rekat farzını öterbiz. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعض بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حميده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم انت السلام منك السلام تبارك راحمين آمين إلهي